Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün sileşip kitesi sözümüz bolar. La ilahe illallah kelimesi turunda. Yani la ilahe illallah degen söz tizme turunda. Çünkü olçundan da söz tizme. La ilahe illallah degen söz nerses nindi söz nerseni anlata hadisler ayetlerge qarab, mana şunu inşallah taala bugün azraq gina silep gitarmiz. Ne için degende La ilahe illallah degen sözün мәгънәсе кимеп бара мөселманнар арасында. Ничек кенә сәер тыелмасын. Әйтик, мәсәлән, шул ук татар кешеләре арасында да инде бер яртысы аның ла илаха иллаллах сүзен белмиләр. Яшьләргә никах укыганда ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дип әйтә алмыйлар. Яшьләр 25-30 яшьлек яшьләр инде алар гадәттә. Алар шушы сүзне белмәгәч, димәк, әтиәниләре аларга өйрәтмәгән. Әтиәниләре өйрәтмәгән икән, димәк, кирәк дип тапмыйлар. Шулай бит. Димәк, олы кеше хәзерге вакытта инде 50 яшьлек олы кеше була инде аларның әтиәниләре. Димәк, алар бу сүзне кирәк дип тапмыйлар. Аның мәгънәсен аңламыйлар. Аның файдасын күрмиләр. Шулай бит. Менә шуңа күрә бу яктан да бар зирәк карап китергә кирәкле әйберләр. Шулай ук инде мөселманнар арасында да ла илаха иллаллах дигән сүзне мөселманнар еш куллана дип әйтеп булмый. Менә монда утырган мөселманнар, сез көненә 100 тапкыр ла илаха иллаллах дип әйтәсезме? Шулай, менә махсус менә тәсбих алып, бер тапкыр йөреп чыгарга аңа күп ничә минут вакыт кирәк. Кем көненә 100 тапкыр ла илаха иллаллах дип әйтә көненә? Монда шулай бит. 90% әйтмәскә мөмкин. Мен әйтмим монда теге 50% дип, хәтта 90%, бәлки хәтта 95% монда утырган кешеләрнең көненә 100 тапкыр ла илаха иллаллах дип әйтмиләр. Ә бит бу намаз укый торган элита, мөселманнарның элитасы бу. Шулай бит инде. Намаз укучы кешеләр бу, булай теге һавадан динне алучы гына кешеләр түгел. Мин мөселманнар дип, минем бабам качандыр намаз укыган дип сөйләүче кешеләр түгел, шулай бит. Бу элита, үзләре намаз укучы кешеләр. Ә көненә 100 тапкыр ла илаха иллаллах дип әйтергә вакыт табып булмый. Ә бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, көненә мин ким дигәндә 100 тапкыр ла илаха иллаллах дип әйтәм ди, һәм 70 тапкыр астагфирулла дип әйтәм ди. Астагфирулла турында инде ансы теге икенче сөйләшү булыр. Астагфирулла ешрак әйтелә. Ла илаха иллаллахка караганда. Чөнки матур кызларны күргәчтен астагфирулла, астагфирулла дисең, шулай бит. Шуңа күрә астагфирулла ешрак әйтелә ла илаха иллаллахка караганда. Ә инде ла илаха иллаллах сүзләре, мөхтәрәм кардәшләр, чыннан да без теләгәнчә үк еш әйтелми. Менә шуңа күрә дә бу актуаль мәсьәлә, актуаль тема дип саныйм. Шуңа күрә аның турында инде иншалла менә бүген тәфсилләбрәк сөйләшеп китербез. Ла илаха иллаллах дигән сүзнең тәрҗемәсе ничек буласың? Кемдер әйтә, Аллаһы Тәгаләдән башка илаһе юк, Алла юк, һәм Аллаһ Тәгалә үзе генә, Мөхәммәд аның илчесе, аның пәйгамбәре дип кайбер кеше тәрҗемә итә шулай дип. Ләкин теге Алладан башка Алла юк дип әйтү, бу шулай ук бик төгәл тәрҗемә булмас иде. Төгәлрәк тәрҗемәсе аның булыр иде: Аллаһы Тәгаләдән башка табынырга лаеклы зат юк, һәм Мөхәммәд аның илчесе. Менә аның төгәлрәк тәрҗемәсе шулай булыр иде татар теленә. Ни өчен дигәндә, Алладан башка Алла юк дип, илаһ юк дип тәрҗемә итсәк, кеше бит кемгәдер, нәрсәгәдер табына, Алла дип әйтмичә дә. Мәсәлән, кемгәдер, нәрсәгәдер табынасың икән, аңа Алла дип әйтергә шарт түгел. Кешеләр хәзер шулай табыналар. Алла димиләр, мәсәлән, әйтәләр, синең, мәсәлән, әйтик, булай гына әйтик, менә синең директорың эштә, ул Алламы? Кеше әйтә, юк, Алла түгел ди. Соң алайсаң нишләп директор сиңа бер нәрсә кушса эшлисең, ә Алла кушса эшләмисең? Димәк, директор Алла. Шулай бит инде. Алла ролен үти, әмма ул Алла түгел. Ул аны Алла дип санамый. Ә функционал аның Аллага караганда зуррак хәтта. Күп кешеләрнең
хатыннары, ирләре, балалары, машиналары, карьералары, врачлары, ниләре Алла булып санала. Шулай көннәрдән бер көнне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям янында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, менә ди христианнар үзләренең попларын Алла дип уйлыйлар ди. Шул вакытта христианнардан булган бер кеше әйтә, без аларны Алла дип уйламыйбыз ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ләкин алар бит сезгә нәрсәне рөхсәт итсә, сез шуны эшлисез, нәрсәне тыйса, шуннан тыеласыз ди. Әйе ди, бит бу функция Алланыкы ди. Ягъни функционал Алланыкы кебек. Шулай булгач, син аңа Алла дип әйтмәсәң дә, Аллага табынган кебек табынган булып чыгасың. Шуның өчен дә ла илаһа илляллаһ дигән сүзнең тәрҗемәсе ул Алладан башка Алла юк түгел, Алладан башка табынырга лаеклы зат юк. Табыну нәрсә була ул? Табыну хәзер менә бу сүз аерым сүз, шулай бит. Табыну нәрсә була? Табыну ул, мөхтәрәм кардәшләр, әйтик, Аллаһы Тәгаләдән башка тагын кемдер сиңа файда яки зыян китерә дип уйлау. Менә бу табыну була. Әгәр дә син Алладан башка тагын сиңа нәрсәдер файда яки зыян китерә дип уйласаң, бу була табыну. Бу була табыну, шулай бергә табыну була. Мәсәлән, син әйтәсең икән, менә бу дару мине давалы дисәң, бу даруга табыну була. Бу ризык минем тамагымны туйдыра дисәң, бу табыну була. Әгәр әйтсәң, бу эш миңа акча бирә дисәң, табыну була. Бу табыну, күрәсезме? Кайбер кешеләр хәтта үзләренең мөшрик икәнләрен белмиләр ди. Шулай бит, бу табыну була. Ничек кирәк соң әйтергә? Бу әйберләр бөтенесе дә алар сәбәп кенә. Акчаны бирүче Аллаһы Тәгалә. Ул аны эш аркылы бирә. Шифаны, дәваны бирә дару түгел, Аллаһы Тәгалә. Дару сәбәп кенә, дару аркылы килә. Менә шушы әйтик схеманы аңларга кирәк безгә. Шуны аңласаң, чын иманлы кеше буласың, тәүхид. Шул вакытта тәүхид килә. Миңа бер егеттән шулай дип, менә монда утырган сөйләшеп утырдык та инде, мин аңа сорау бирдем. Нәрсә ул ширк дидем мин аңа. Ул әйтә, ширк ул ди Аллаһы Тәгаләне башка тагын кемдәндер нәрсәдер сорау ди. Әйтәм, алайса без бөтенебез мөшрик? Алайса без бөтенебез мөшрик? Кибеткә керәсең дә сорыйсың, дайте мне хлеб дисең. Син мөшрик алайса? Шулай бит. Син мөшрик. Ник кибетчедән сорыйсың, ипин Алладан сора? Алайсаң син мөшрик булып чыгасың, шулай бит. Менә бу дөрес аңлау түгел бу. Эш сорауда түгел. Сорарга мөмкин без юлда, сорарга мөмкин сатып алганда ипидә, башка әйбердән сорарга мөмкин. Әмма ярдәмне кемнән аласың дип уйлыйсың син. Менә шунда хикмәт. Әгәр син ярдәмне алам дип уйласаң, кибетчедән мөшрик. Әгәр инде уйласаң, ярдәм килә Алладан, файда килә Алладан, булар бу сәбәпче генә дип уйласаң, ул вакытта иман, чын иманлы буласың. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, шундый вак бер караганда мәсьәлә, әмма ачыклык кертеп китәргә кирәк, шулай бит. Инде ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ сүзе, ул, мөхтәрәм кардәшләр, белгәнебезчә шулай бит, иманның әлбәттә нигезе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, иманның бар ди, кайбер очракта бер хадистә 70 бутагы, бер очракта 60 бутагы бар ди иманның ди. Шуның иң югарысы ла илаһа илляллаһ ди, иң кичкенәсе юлда яткан чүпне алып ташлау ди, кешегә кымбат чаулаган. Димәк, ла илаһа илляллаһ сүзе ул иң зур, иң истин сүз. Иманлы булыр өчен. Әмма камил иманлы булыр өчен ул гына әле җитеп бетми. Мәсәлән, бер хадис бар: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Сезнең берегез дә иманлы булмас, мөселман кардәшенә үзенә яраткан әйберне яратмаса ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Ул бит иманлы булмас ди, иман китермәс ди. Димәк, иман, ла илаһа илляллаһ сүзе үз иченә ала, мөхтәрәм кардәшләр, әле тагын кылган изгелекләрне дә. Шуңа күрә татар телендә гынах кылган кешегә имансыз диләр, шулай бит. Гәрчә ул намаз укыса да, бәлки ул Аллага ышанам дип әйтәдер. Әмма аңа кайчакта шулай имансыз дип әйтеп куялар. Бу аны кафир дигән сүз түгел бу. Бу икенче мәгънәдә әйтелгән сүз, шулай бит. Әдәпсез, тәртипсез, ягъни инде изгелек кылмый торган дигән мәгънәсендә килә. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә
Иман сүзенең мәгънәсе аның бик киң. Ла илаһа илляллаһ дип әйтү бу шулай ук иман яңарту. Иман яңарту дигән әйбер бар. Чөнки әйткәнебезчә, кеше көндәлек тормышында һәр вакыт гынах кылып тора. Ул гынах хәтта бәйле булырга мөмкин ширк белән дә әлеге дә баягы. Шуңа күрә ла илаһа илляллаһ дип әйтеп тору шуңа иманыңны сиңа яңартырга ярдәм итә. Бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәт көнендә бер кешене алып килерләр ди. Мизан каршына ди. Мизан, ягъни үлчәү каршына ди. Һәм чыгарып куерлар ди, фәюхраҗу лаху 99 сиҗиллән. Һәм чыгарып куерлар 99 биттән торган бер китап. Бу китапның зурлыгы бер биттең зурлыгы. Менә күз белән карап кая кадәр күрә алсаң, шунда кадәр җитә торган зурлык була. Ягъни бер бите генә. Бу китапка язылган бу кешенең кылган гынахлары. Менә безнең китапны чыгарып куялар шулай бит инде. Шундый зурлыкта анда безнең гынахлар язылган. Безнең гынахлар язылган. Фәюдагу фи каффатил мизан, һәм шул китапны куерлар үлчәүнең бер ягына ди. Үлчәүнең бер ягына куерлар. Һәм чыгарырлар бер кечкенә генә кагаз кисәге. Ул кагаз кисәге шундый кечкенә булыр ди, мисле анмила, бармак башы кадәр шундый зурлыкта. Бармак башы кадәр генә шундый зурлыкта бер кагаз кисәге чыгарырлар ди. Һәм анда язылган булыр: ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ, ягъни Мухаммадан габдуху ва расулуһ дип язылган булыр шул кагаз кисәгенә, кечкенә генә ди. Менә шушы кагаз кисәген үлчәүнең икенче ягына куерлар ди. Һәм бу авыррак булыр аның гынахларына караганда ди. Бу авыррак булыр аның кылган бөтен гынахларына караганда ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безнең гынахларыбызны кичерә һәм безгә җәннәтен бирә, бары бер шушы сүз өчен, ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ дигән сүз өчен. Башка безгә җәннәт бирергә сәбәп юк. Сәбәп юк. Ни өчен? Чөнки син изгелек кыл, аның белән бер рәттән син гынах кыласың. Күп изгелек кылсаң, шуның кадәр гынах кыласың син. Күп изгелек кылсаң, шуның кадәр гынах. Әле генә син килгән вакытта, мәсәлән, юлдан килгәндә, бер кешене күрдең, утыртып килдең машинага. Савап бит инде, шулай бит. Ләкин шушы кеше машинадан төшкәч, кибеткә кирип китте. Сиңа, аракалыра кирип киткәндер инде бу дисең. Бетте. Синең кылган бөтен савабың юкка чыкты. Бетте, юк. Син күпме савап кылсаң, шуның кадәр гынах кыласың син. Кеше ул шулай кырылган ул. Беренчедән, икенчедән, без кылынган изгелекнең кыямәт көненә нинди файдасы бар? Бер нинди файдасы юк. Бер нинди файдасы юк. Чөнки бу җир тулысынча бетәчәк. Син төзегән күпер дә, син ярып калдырган елгалар да, син салып калдырган юллар да, алар бөтенесе юкка чыга. Бөтенесе юкка чыга. Бу әйберләр юкка чыккач, тузгач, ишелгәч, кемгә кирәк ул? Беркемгә кирәкми ул. Шуңа күрә бу әйберләрен, шулай бит инде, бу изгелекләр юкка чыга торган изгелекләр алар. Ахирәткә аларның файдасы юк. Бу дөньяда син изгелек кылып, җәннәт зураймый да, кичерәйми дә. Шулай булгач, җәннәткә керүнең бердән бер сәбәбе бу изгелек кылына Аллаһ Тәгалә синең үзең өчен ди. Ача әйтте, уйлый күрмәгез тагын изгелек кылына файда юк дип. Изгелек кылына кешенең үзе өчен ди. Коръәни Кәримдә әйтә, кем изгелек кыла үзе өчен, фәмән аса'a фалаха. Әгәр кем начарлык кыла, шулай ук үзе өчен ди. Җәннәткә керәбез, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы бер сүз белән. Ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ. Аллаһ каршына килеп, я Рабби, син Аллаһ, синнән башка табынырга лаеклы беркем юк. Без синең кылың, Мөхәммәд синең илчең дип әйтү, Аллаһ Тәгалә менә шул сәбәпле безнең гынахларыбызны каплый, изгелекләребезне саный һәм җәннәтле итә. Менә шушы бер сүз, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә бит:
үлер алдыннан кем ла иляха илляллах дип әйтсә, шул кеше җәннәткә керер ди. Инде Муталиб ибн Хантабтан килгән бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Афдалу ма культу ана ван набиюна мин кабли ла иляха илляллах." Мин һәм миннән соң килгән пәйгамбәрләрнең әйткән иң яхшы сүзе ди, ул ла иляха илляллах сүзе ди. Ягъни ла иляха илляллах сүзе иң яхшы сүз булды минем әйткән сүземдә ди, һәм миңа кадәр килгән пәйгамбәрләрнең ди. Димәк, бу сүз мөхтәрәм кардәшләр безнең өчен генә түгел, бу сүз моңа кадәр булган бөтен дин, бөтен пәйгамбәрләр өчен дә шарт. Алар нәкъ шуны ук әйткәннәр. Ла иляха илляллах сүзен әйтә торган булганнар. Хәтта берсендә Закон Божий христианнарның китапларын ачып карадым. Анда теге фикх кебек инде ул. Анда язылган беренче пункт. Верующий человек должен признать Бога единого, Создателя небес и земли и так далее, и так далее. Беренче пункт. Анда да ла иляха илляллах сүзе бар. Бу ла иляха илляллах сүзе бу. Ләкин анда икенче пункт бар. Человек верующий должен уверовать в Сына Божьего Создателя и так далее, и так далее. Менә бусы икенче пункт инде беренче пунктка каршы килә. Чөнки Алла бер генә булырга мөмкин, шулай бит. Анда да бар андый пункт. Ла иляха илляллах сүзе анда да бар. Шуңа күрә нинди генә дингә карасаң, ла иляха илляллах сүзе мөхтәрәм кардәшләр, ул һәрбер диндә дә булган. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ул минем өчен ди, һәм миңа кадәр булган пәйгамбәрләрнең әйткән иң яхшы сүзләре ди. Инде мөхтәрәм кардәшләр, рус телендә дә сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы разговариваем о слове ла иляха илляллах Мухаммад Расулуллах. Мы все это слово знаем. Все от зубов у нас отскакивает, все правильно, все хорошо. Но недостаточно эти слова сказать просто один раз в жизни. Потому как один из ученых сказал: из-за своих скверных, плохих дел даже верующий человек может умереть неверующим. Почему? Потому что шайтан не оставляет нас ни на минуту. Он хочет, чтобы мы согрешили в любой момент. И он хочет, чтобы мы отказались от Аллаха в любой момент. И здесь, дорогие друзья, не обязательно сказать «Бога нет». Не обязательно сказать, что там Бог такой-то или Аллах такой-то. Здесь могут быть и скрытый ширк в наших словах. Например, дорогие друзья, есть такой пример один. Один человек, когда умирал, сказал своим сыновьям: когда я умру, он сказал: сожгите мое тело и развейте по ветру пепел. Сыновья говорят: почему? Я, говорит, боюсь встречи с Аллахом. Когда вы сожгете меня и развеете мой пепел, Он не сможет меня собрать и воскресить, чтобы я предстал перед Ним. Сыновья так и сделали. Сожгли его тело, развеяли по ветру. Аллах Тааля, конечно, может собрать, конечно. Это ерунда для Аллаха, правильно? В Коране много аятов, говорящих об этом. Аллах Тааля собрал, воскресил, сказал: зачем ты это сделал? Он говорит: я боялся встречи с тобой, я слишком грешен. Он говорит: иди в рай. Этот человек сделал явный ширк. А почему он в рай попал? Потому что он был искренен в вере. Он ни на минуту не сомневался, что Аллах Тааля есть, что Аллах Тааля накажет его. И поэтому он так сильно боялся, что сделал вот эту вещь. У нас такого страха нет сейчас, как у него. А он даже совершив такую ошибку, вроде бы, казалось бы, ширк, но попадет в рай. Поэтому верующий человек, говоря «Ля иляха илляллах», даже может попасть в ад, потому что он может неправильно понимать. Как? Мы каждый день совершаем ширк. Каким образом? Например, ты заболел и говоришь: проклятая болезнь, опять заболел. Ширк. Почему? Потому что это болезнь, данная тебе Аллахом, а ты ей недоволен. Первый пункт
Ля иляха илляллах радиту билляхи раббан. Быть довольным Аллахом, Господом. А ты недоволен. Потому что Он как Господь, Он как Раббуль Алямин дал тебе эту болезнь. Ты смотришь на человека и говоришь: идиот. Ты осуждаешь Аллаха, что Аллах создал его таким. Ты говоришь: о, Аллах допустил ошибку, создал его идиотом. Это еще вопрос, он идиот или нет, кто из вас идиот, правильно? Но когда ты так сказал, ты, даже если он идиот, ты недоволен творением Аллаха. Чувствуете тонкую грань? Идете по улице, ветер, говорите: ах, этот ветер надоел уже. Аллах дал этот ветер, поэтому Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: не ругайте ветер, потому что это ругать все равно, что ругать Аллаха. Аллах сам говорит: не ругайте время, время это я, он говорит. И Пророк саллаллаху алейхи ва саллям тоже не ругал еду. Когда ему какая-то еда не нравилась, он ее просто не ел. Он не говорил: это невкусно, это дерьмо, короче, и так далее. Как мы сейчас делаем. Это все идет нападки на Аллаха. Вы понимаете, сколько раз в день мы совершаем такие большие грехи. И несмотря на то, что мы когда-то сказали «Ля иляха илляллах», мы можем умереть неверующими. Поэтому Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: я каждый день говорю 100 раз «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». Потому что каждый раз человек, говоря вот эти слова, он как бы совершает грех большой. Как будто бы, я не говорю, что он выходит, как будто бы выходит из религии. Говоря «Ля иляха илляллах», он обратно возвращается, обновляет иман. Поэтому Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорил: «Джаддиду иманакум», обновляйте свой иман, он говорил. Постоянно нуждается в обновлении и в повторении «Ля иляха илляллах, ля иляха илляллах». Мы должны это говорить. Вот я на татарском спросил, да, сколько из вас вот здесь сидящих 100 раз в день говорит «Ля иляха илляллах»? Не надо даже это как бы не укор. Я сам забываю иногда говорить. Я стараюсь говорить, честно. Но забываю сам иногда говорить. Например, сегодня я еще не говорил «Ля иляха илляллах». Это для меня тоже самого это укор в такой же степени. Мы забываем говорить эти слова «Ля иляха илляллах». 95% сидящих здесь, наверное, в день не говорит 100 раз «Ля иляха илляллах». Хотя мы должны говорить и обновлять свой иман. Хотя бы утром и вечером, чтобы с утра встал с иманом прожить этот день, и когда ложишься с иманом умереть, если ты не встанешь ото сна. Есть такой дуа по-татарски, да? Ай күрдем аман белән, йөзем тулды иман белән, бу ятудан тора алмасам, иман белән җибәр я Аллах. Иман белән үткәр я Аллах. Это в детстве нас учили. Вот этому дуа. Мы к этому дуа сейчас вот относятся люди: это чепуха там, лапша на уши, да, ай, бабушки учили. А вы послушайте смысл этих слов. Меня 3-летняя племянница, повторяйте, бабушка научила, приходит и мне: вот смотри, говорит, что я знаю. Я думаю: это ерунда какая-то. Разве это слова? Вот если бы он сказал «Аманту билляхи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи», вот эта вещь, я вот, да? А это что? А здесь глубокий, большой смысл. Вроде бы стихотворно, но очень большой смысл. Бу ятудан тора алмасам, иман белән үткәр я Аллах. Потому что каждую ночь ты должен готовиться к смерти. Потому что сон – это маленькая смерть. Поэтому хотя бы перед сном обновлять свой иман. Дорогие друзья, вот таким образом человек нуждается в обновлении имана каждый час, ежечасно, ежеминутно, можно сказать. И каждый раз, когда человек, например, ругнулся, например, да, или что-то плохо подумал, что-то плохо сделал, что лучше сказать? «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». Хотя бы так, если ты не можешь уже как-то по-другому прекратить ругать что-то там или быть недовольным чем-то. Иногда люди говорят: вот я перед смертью скажу «Ля иляха илляллах» и войду в рай. Есть такой хадис. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: кто перед смертью скажет «Ля иляха илляллах», тот войдет в рай. Вот это хороший хадис, все правильно. Действительно это так. Показывали крушение самолетов. Самолет крушение идет уже.
Перед тем, как разбиться самолет, разговор диспетчеров записывается. Показывали, что говорят в основном пилоты, когда разбиваются. Американские или английские, да, говорят «О, щет, о, щет, о, щет». Да? О, черт, они говорят. Наверное, шайтана вспоминают, когда падают. Или матом ругаются чем-то. Советские наши российские пилоты то же самое. Чья-то мать там, туда-сюда, там долба, там туда-сюда, кого-то ругают они. Показывали, как разбиваются малазийские пилоты. Один малазийский пилот, идет уже все, столкновение с водой, все уже, он умирает. Он говорит, ля иляха илляллах, Мухаммад расулуллах, ашхаду ан ля иляха илляллах, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюху. И разбивается. И разбивается. Это официально, вот есть в интернете, можете посмотреть, что говорят там, когда разбиваются. Это все на записях есть. Вы понимаете, перед смертью сможешь ли ты сказать ля иляха илляллах? Это большой вопрос. Не всем это дано, это честь. Фиргаун тоже хотел сказать ля иляха илляллах. Фиргаун мечтал сказать ля иляха илляллах, когда он тонул. Джабраил алейхиссалям взял глину с дна моря и засунул ему в рот. Ты недостоин, он сказал. Сейчас только хочешь уверовать, перед тем, как умереть, не получится. Не получится. Если ты жил с ля иляха илляллах, тогда можешь умереть с ля иляха илляллах. Я поэтому часто говорю людям, когда вы спотыкаетесь и падаете, что вы говорите? Если вы говорите ля иляха илляллах, тогда перед смертью вы скажете ля иляха илляллах. Если вы споткнулись и упали и сказали, да, маму дворника вспомнили, тогда уже извините, мама дворника вам в помощь. Перед смертью вы тоже будете вспоминать то же самое. Вот поэтому, дорогие друзья, это такой интересный момент. Остановимся на одном хадисе. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал. От Анас ибн Малика передается этот хадис, я не буду читать на арабском языке, чтобы не тратить время. Джабраил алейхиссалям спустился к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и прочитал аят. Бисмиллахи рахмани рахим. Яума тубаддалю л-арду гайра л-арди, вассамавату ва баразу лиллахи л-вахиди л-каххар. В день, то есть это судный день, яум аль-кияма, в день, говорит, в этот день земля поменяется другой землей, а небо другим небом. То есть все поменяется. Вот этой земли, как мы ее сейчас видим, не будет. И того неба не будет. И все предстанут перед Аллахом. И пророк саллаллаху алейхи сказал: «О, Джибрил, а как будут люди перед Аллахом? Какими они будут?» Джибрил алейхи рассказывает: «Я Мухаммад. Они будут стоять на белой земле. На белой земле. На этой земле никто до этого греха не делал. Земля будет чистой». Ученые говорят, что земля действительно будет белого цвета, то есть ровная белого цвета. Растений там, земли, этого уже всего не будет. Некоторые говорят, что она будет белой, это как метафорическая как бы фраза, да, что там никто греха не делал. Аллаху а'алям, как это не будет, но факт, что там никто греха не делал. И в этот момент Джаханнам вздохнет. Вот такой там голосом. Джаханнам вздохнет. И все ангелы, испугавшись этого вздоха, звука, побегут к трону Аллаха, схватятся за трон Аллаха, и каждый будет бояться за себя. Каждый будет бояться за себя и будет говорить, спросить только за себя. Каждый ангел от этого страха будет говорить: «О, Аллах, спаси меня». Не нас, не людей, не друзей, а говорит: «Меня спаси». Вот такое состояние будет. От одного вздоха Джаханнама, еще Джаханнам не видно, он просто вздохнул. Настолько это страшный звук будет. А горы, они, говорят, будут как шерсть. Горы будут как шерсть, которую разорвали, вот так вот бросили на землю, как шерсть, говорит, будет все разорвано. Горы. И также горы, они будут как растаявшие, как вода, как лед растаявший. Так растечется. То есть гор таких больших не будет. И они растают именно от страха Джаханнама. Когда Джаханнам вот так вот вздохнет, горы вот сразу как расплавляются перед твоими глазами от этого страха. И приведут Джаханнам.
Джаханнам приведут, и он будет вздыхать. Когда будут приводить Джаханнам, будет все еще вздыхать. У него будет 70 тысяч, как сказать, веревок, привязанных к этому Джаханнаму. Когда будут таскать Джаханнам, приводить к людям, 70 тысяч веревок или уздечек, цепей будут привязаны к этому Джаханнаму. За каждым цепью схватится 70 тысяч ангелов. За каждую цепь. Ангелы будут тащить Джаханнам. Пока, говорит, Джаханнам не предстанет перед Аллахом. И скажет Джаханнам. Аллах скажет: «Я Джаханнам, говори». Аллах скажет Джаханнаму: «Джаханнам, говори давай. Что ты хочешь сказать?» Джаханнам скажет: «Ля иляха илляллах». Он скажет: «Нет никого, ничего достойного поклонения, кроме Аллаха. Ва гиззатука ва гасаматук. Клянусь твоим величием. Я буду злым, я буду наказывающим каждого, у кого нет разрешения, отсрочки или там, скажем, справки. Остальных всех буду наказывать». И тогда пророк ﷺ сказал: «О, Джибриль, что это за справка? Что это за освобождение от Джаханнама?» И Джибриль алейхиссалям сказал: «Обрадуй, о Мухаммад, твоя умма, умма судного дня, и у них есть это освобождение. Это освобождение ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах. Кто это скажет, у него будет освобождение от Джаханнама». И тогда пророк ﷺ сказал: «Хвала Аллаху, который дал нам эти слова ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». Вот от таких страшных событий спасает нас ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах. Больше ничего не может спасти, дорогие друзья. Больше ничего не имеет смысла в судный день, кроме ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах. Также однажды пророк, саллаллаху алейхи вассалям, очень много думал о людях. Джабраил алейхиссалям, когда пришел к нему, спросил: «О чем ты думаешь?» Говорит: «Я, говорит, думаю о людях». «О каких людях ты думаешь?» – спросил Джабраил алейхиссалям. «О хороших или плохих?» «Я, говорит, думаю о хороших, о верующих. Переживаю, говорит, за них». То есть пророк саллаллаху говорит: «Я, говорит, переживаю». Думать значит переживаю. Тогда Джабраил алейхиссалям вывел пророка Мухаммада саллаллаху к там могилы были, к могилам. Подошел к одной могиле справа, взмахнул крылом, и тот, кто в могиле, встал. Он был светлым, радостным, то есть отдохнувшим таким. Он встал со словами ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах. Потом лег обратно. Джабраил алейхиссалям взмахнул опять крылом с левой стороны, и встал грешник, неверующий. У него были синие глаза, черное лицо. Он бы говорил: «Горе, несчастье, я пропал», причитал постоянно вот так. И лег обратно. И Джабраил алейхиссалям сказал: «Кто говорит ля иляха илляллах, у него состояние, говорит, вот такое, как первый. А кто не говорил ля иляха илляллах, у него такое состояние». То есть не переживай. Кто ля иляха илляллах говорит, все, он уже от всего освобожден. Он уже в счастье. За него переживать не стоит. А вот кто не сказал, конечно, за него переживать стоит в большей степени. Также один человек пришел к пророку саллаллаху алейхи и спросил: «Я Расулуллах, кто первым достоин твоего шафагата, то есть твоего заступничества?» И пророк саллаллаху алейхи сказал: «Кто сказал ля иляха илляллах от чистого сердца, искренне». Кто это сказал, то есть он будет первым, кто будет достоин моего заступничества шафагата. Потому что заступничество пророка, саллаллаху алейхи, оно еще и коснется неверующих в том степени, что это единственное заступничество, которое касается неверующих, когда все будут стоять, просить начала суда, и пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, заступится. И он заступится за всех людей, в том числе и за неверующих, и в том числе за другие уммы. Не только за свою умму, за мусульман.
Поэтому, дорогие друзья, вот эти слова «Ля иляха илляллах», они такие значимые, что в этом мире, что в ахирате. Поэтому надо почаще эти слова говорить, повторять от чистого сердца и, конечно, знать смысл этих слов. Соответственно, не делать ничего и не говорить ничего, что противоречит этим словам. И тогда вот нрав, по сути, даже если посмотреть, что такое благой нрав, я бы сказал, это «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». Потому что у кого благой нрав, тот доволен своей судьбой. Соответственно, он уже доволен бедностью, доволен богатством, доволен женой, доволен детьми, доволен мужем. Да? Значит, этот человек доволен погодой, доволен пробкой, когда он сидит, он уже спокойно сидит, нормально, никого козлом не обзывает там, из себя не выходит, не кричит, не матерится. Это уже ахляк. Поэтому весь ахляк помещается вот этот «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.